Bugünkü әңгімәдешіміз Мәскеу Татар штабы жетекшісі Рүстем Әфенді Жамалиев. Мына Рүстем Әфенді іш болғаш кім әйтмешлі бетінде меш башында отырған кішілерінің бірінен де гүнахасы жоқ деп айталар. Мен енді бұл үш уақытта гүнаха деп те айтмаймын. Қой бір шақта шындай ағызығы келіп шыға. Мына Мәскеу Татар штабы тегесінде шындай ағызығы келіп шықты. Янәсі сіз әгіржедемі, алабұғадамы bir keşene şahsını tüzüge buluşkansız iken deyip. Biz halı anla bitirmedi. Sen de kıymat tutuğa buluşkansız mı? Yeken de şirket tüzüge buluşkansız mı? Mene şunu anlayıp gittiniz. Neyse oldu? Size yerden gelip sağladılar mı? Yerden bitti, şeflik kaldı mı? Onun için gelip çıktı. Bu kimlerge yerden bittiniz? Ola bu adamı, Egerci'de mi? Koyda buldu bu? Biz bit kubrak yaşlar bilen işleybiz. Bizden indi maksat yaşlarını azırak uyatıp tıgı благотворительностька. Şunda indi biz yaşlar bilen biz balalar yurtları kup var da. Mine bizden var Moskovskiy областта balalar yurtları indi, детский domlar indi tıgı balalar şunda turatırgan indi. Bor приютlar bizden. Значит, мine Nijnikamskiyda bor şunda indi balalar yurtu var. Biz alarga gül barabız indi mine 1 sentyabrga alarını. Значит, мәктәпкә барырга инде булышабыз, әзерләнергә инде. И менә шул Красный Бор, ул минемчә Татарстанда бер иң матур, иң шундый урын ул, шундый табигать да. Bu Egerci rayonunda. Egerci rayonда, bu территориально ул Минзәлә каршында Камаша инде, bu Прикамская зона инде менә шунда. И шунда тарих буенча инде 18 гасырда инде шунда булган ширкәү. Ул бүтән җәнәшә тирәгә берәү генә булган. Берәү генә. И шунда булган ширкәү, онда мәктәп ширкәүдә булган, и онда кеше дарулай торган булганнар. Менә шул инде онда бүтән җәнәшә тирәдә татар авылларында. Bu Крашин татар авылларында. Юк, бу, значит, онда Крашин сирәк, онда в основном ши мусульман татар авыллары. Но bu Красный Бор Камык районында, ул урыс авылы. Шул урыс авылында, анда бит җәнәшә тирәдә бер җирдә юк. Иң якын анда Агрыз, иң якын анда Елабуга. 100 километр монда, 100 километр тигендә, и теге чакта вообще анда бу жакта юк ширкәүләр. Шунда инде үз вакытында шул зур ширкәү багышта агач булган, аннан соң җанып инде, анда бик зур ширкәү төзегәннәр, акойда ширкәү түзелгән инде агачтан соң. Шул теге кешеләр күмелгән булган, менә шул теге ширкәүдә эшли торган. Янәшәсендә. Да, анда күмелгән булган кешеләрне дарулай торган, кешеләрне, значит, укыта торган. И анда булган, значит, берничә татар инде, бер 10-15 татар, алар православный татарлар инде, да, чукынган татарлар, крашиннәр инде алар. Менә алар ширкәүдә булган, ул теге элитный диярат булган инде. Анда күмгәннәр только менә ширкәүгә булыша торган, юллар төзи торган, күпер төзи торган, или кеше дарулай торган күп инде. Менә шундый кешеләрне генә күмгәннәр анда. И ничектер шул урын, оннан соң булган, анда кеше шунда диаратка барып, кем ул чакта сәламәтлек сораган, кем теге сәүдә кешеләре инде үзләреннән акча сораганнар, кем нәрсә сорап инде килеп анда. И анда менә сугыштан соң күп теге ранил, гарип кешеләр килеп тоже даруланганнар инде. Татарлар да, урыслар да шундый ул җир булган, бөтен җәнәшә тирәгә беленгәнә торган җир. Менә 75 елны ширкәүне шартлатып инде, шул диаратны инде, анда бөтен урам, бөтен авыл чыккан 75 елда инде дә. Шунда чүп-чар белән, ташлар белән, җирләр белән, шул где-то бер 100 кеше күмелгән булган, шуларны самосвалларга төяп инде экскаватор булып, бөтен кеше чыгып, җылап, нитеп инде бик бу күңелсез нәрсә булган бу. Буларга инде зур канава төзеп бер җирдә, шуларга бу самосвалларны аударганнар да, шунда булар калган. Моның читәне дә юк, ташланган бер ни инде ул, бер канава, шундай ни булган ул. Бер чокыр ясап Бер чокыр ясап инде, и шуңар бөтен кеше, без анда уже 10 ел җирибез.
Biz şunda buluştuk. Kıyma bilen eğlendirip alırım. Biz onda meşit türge buluştuk indi birgede. Bu Krasnibor'da. Krasnibor'da da. Biz onda şul balalar jurtuna jüriybiz indi. Biz onda yıl sayın iftar ütkərəbiz. Şunda gil mine уже 10 yıl bizge abiler, babaylar kile de indi mine şiten yasağız indi. Şiten yasağız indi. Kıyma da indi bu. Kıyma yasağız indi şul. Kıyma kıydığız. Kıyma yasağız indi şul jirini buligiz deyip olar koydagına yazmaganlar. Kimlergine soramaganlar da. Biz mine küskünü indi, значит, şunda kıyma yasadık. Şunu indi bulip koyduk. Onda tege kişi Kıyma bilen eğlendirip aldık bunu da. Biz kıyma bilen eğlendirip algaç. Ondaki, значит, kişiler indi. Onda zurtları koyup indi. Bunu освещение yasap indi. Uleyler indi. Her onda biraz şisovni koyurga. Biz şiten уже koyduk onda. Bir motor ettirip olanı bulip koyduk biz kadar. Bulip koyduk da hadir bulip koygaç, şol mene teri koygaç, onda indi mene hadir tağın kişiler jüri başladılar. Kimge selametlik gerek, kimge nerse eybir sorap, nitip indi doğrulanıp mene gün seyin onda bir nişe maşına kelek hadir. Ana yeni yaşasına kelege yol var mısın? Yollar eybet mi? Onda yolları var, yolları yakşı, şunlar onda kişi kile de indi doğrulanıp, hıyallanıp indi tirilip gite indi mene şundan. Şundan bir kup söz çıktı mı da biz niga yasadığız Müslüman Tatarlar niga siz şunday bir kirakmagan işlediniz deyip indi de. No, mında indi во-первых bizden aksakallar var. Bizden значит председатель aksakalı Yıldız abi Agrız'dan da. Mında bir nidi blat yok ni yok indi da o zibilak bolsa da benim mena ul da bizge aytdı. Onlar da kup babaylar xotlar yazgan ul akademik öze. Şulay ettirip indi, şulay kişi soragaç, kişi indi mine bik utinip soradı her yılına bizge. De, yasağız indi bir şeyden, yasağız indi, bulip koyuğuz indi bu ürünü deyip. Mal tap ölmesin, kişi tap ölmesin. Malda o diyarat işinde, вообще-то, no onda mine kişi kubjirden kozı başlaganlar. Может tege birer eybir zileyler ben, nime indi mine şulay. Şundan sonra mine bu biz işini işlegeç, nindidir bu biznes online'ga ilekti. Sразу anda 500 komentar yazlar bir şekilde. Bizge mine 4000'den kubrak kildi xot. Koy birisi bizni maqtay. Koy birisi bik rahmet eyte. No bik kup kişi bizge nefret bilen şunday ni bilen indi xotlar yazlar. Niga biz işledigiz şunu, niga siz şulay tıgılasız pravoslavny niga deyip indi. Şundan mine şunday hal kelip çıktı. Biz bunu işledik deyip jallemeybiz. Minimum ulagança biz dürüst işledik bunu. Tege milletke de biz sur urine ko'rsatdik birinchidan. İkinciden bunu biz bik ko'p bu temaga söyleştik bizning yoshlar studentlar bilan. Mine studentlar тоже bizni azrak indi ulagancha bizning joqlidilar. Bular anladılar, что bu yaxshi ish baribir da ne biz onu bilmeyince taki kalır ya bu da hadir bulip koyulgan yaxshi biz onun bilen bik şunday значит şunday bik motor şiten yasadık bunlar indi. Şiten kıymada şulun hadir jiraktanıp ko'rinib tura onda kişi kile de indi. Mene benim aytgancha onda kilmagan kişi yok kunda. Şunday biz Tatarstanda tağın bir hadir borlıkka kildi. Pravoslaviyası işin indi bir şunday urun, onday urun Tatarstanda yok. Yok. Mene şunday tige Urusça aytkanda mene bizden ştab kırıyında bir diyarat var. Onda bor Matryona. Mene onlar künge kile bir neçe 100 kişi ul Matryona'ga. Da. Mene mında da kilesi yıllarda kilesi значит vakitlarda тоже bir kup jeneşatireden kişi kileşek. Потому что onday urun, onday kumilgen kişiler derecedeki zor indi. Onday buten urun yok. Siz indi halka umayla bolsun deyip tırıştırız. Biz başta ulagan indik местный halkka gına tırışabız deyip. Hadir indi bizden iş ul bik jeneşatirega taraldı hadir. Onu bütün kişi bildi indi. Hadir mene şul tige освещение
poplar yasap indi менә нитеп инде. И шунда әйдәле без тоже хәзер часовня куяйк, нитейк дип әле без часовня кую буенча андый планнар безнең юк, да? Но шул менә читән без шунда куйдык инде, и аның турында без уйлаганча дөрес эшләдек без. Менә бу хакта бу ниятне тормышка ашырганчы мусульман дине әһелләре белән сөйләшмәгән идегезме беләнчә, хәзрәт белән алар нәрсә дип әйттеләр? Менә хәзрәтләр әйткән буенча, мусульман әйткән буенча, читән ясарга була. Но тәре куеп, без җиргә часовня куеп, мусульман кеше җиргә тиеш түгел. Менә дин буенча шулай безгә диделәр. Шулай итеп без моны бөтен нәрсәне инде менә шулай эшләдек. Читәнне куючы без, тәре белән часовня ансын инде теге андагы торучылар Безнең православ күршеләренең эше ансы. Ансы православ безнең күршеләр куялармы юкмы инде дә. Безнең штабта күп менә татарлар, православ татарлары инде дә, керәшеннәр дә күп. Менә алар инде бик моны бик мактап, бик зурлап инде безгә тоже бик зур рәхмәт әйттеләр инде. Аларның күңеленә хуш килде. Аларның күңеленә хуш килде дә, менә һәр күпсе яз көне, җәй көне анда барып инде кем сәламәтлек сорый, кем бәхет сорый, кем акча сорый, кем нәрсә инде барыбер теге кешегә бит ышану кирәк. Кешегә шундый хыял кирәк. Шулай итеп менә безнең православный штаб православларның яз көне, җәй көне шунда тоже барырга уйлыйлар инде. Мин әйтәм бит уйлаганча моннан җылдан җыл менә шундый Татарстанда, Прикамский зонада шундый урын булачак инде. Булды инде точнее менә. Кыскасы, халык нәрсә сорый, без аларның үтенечен аяк астына салмаска. Аяк астына салмаска, но менә шул теге әйтәм бит инде мусульман кешеләре шул тәре куеп җиргә тиеш түгел, но читәнне кую, значит, ул күршеләргә хөрмәт күрсәтү. Күршеләргә хөрмәт кенә түгел, үрнәк бирү бу. Алар да безнең милләтне, безнең, значит, динне шулай безгә карасыннар. Бу үрнәк и күбрәк без уйлаганча бу яшьләргә үрнәк. Менә шулай итәргә кирәк дип. Без шулай уйлыйбыз. Рәхмәт Рөстәм әфәнде, киләчәктә дә күрешербез. Менә шундый ыгы-зыгы аңлашылмаган нәрсәләргә үзегез шулай аңлатма биреп китсәгез яхшы булыр киләчәктә дә. Рәхмәт бик.